Әйт әле, синең башка эшең юкмы әллә? ТНВ кара, җырлар тыңла. Шуңа нигә син һаман тәрҗемә итәсең? Чөнки бу анам теле. Мин аны югалтырга теләмим. Вакытның кануннары бар. Ул алга гына бара. Төрле телләр, төрле милләтләр, атомнар кебек таркалып бара. Безнең телебез кайда? Нигә син аны якламадың? Син үткәнгә китә алган булсаң, нинди нәтиҗәләр буласын күз алдыңа китер. Брюс, мин телне коткара алам, яки барысын да узачаксың. Бу мөмкин түгел. Мин телне юк иттем. Без булдырабыз дидем бит. Мин телебез булмаган дөньяны ясадым. Анда безнең телебез юкка чыккан. Ярдәм кирәкме? Я Раббым. Сез бит. Әйе. Мин бетмәм. Мин буларны тәрҗемә итә алмасам, тел кире кайта алмас. Телнең киләчәге булмас. Юк. Театр ул инде үткән заман. Бетмәм, безгә нишләргә? Курыкмаска кирәк. Ул президент түгел. Мин рәисе. Ә мин без ирек. Татарча Flashpoint. Ирек, нишлисең? Телне оныкларга калдырам.